Hayırlı kеш Müslim televideniyesinde yoңалыклар чыгарылышы бүген сезне мен Рәмилә Сәләмова сәламлыйм. Узып барышат аның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Бүтін жерде құры, бір шырпы жете бүтін жеріне яндырып отырды. Янгын башланырга күп кирәкми? Җирлегебез халкы шуп яндыра. Тілден башқа бір нинди фәнне үзләштереп булмый. Фәнни конференциялар дәвам итә. Гимназиядә Фуат Садриф укулары үтте. Нурлы район, Чиста район. Иманлы булыйк. Мөслимгә Татарстан Республикасының мөфти урынбасары килде. Язның бір көне ел туйдыра. Хуҗалыклар һәм агрофермаларның техникалары бүген басу кырларны иңли. Авыл хуҗалыкларының бүгенге эшчәнлеге турында Лилия Шаймиева белеште. Басуларда соғынып көтелгән трактор гөрелтүсе яңгырый. Район буенча уҗым культураларын һәм күп еллык үләннәрне тукландыру 100%-ка башкарылган. Туганьяк агрофирмасы быел да беренче ярдәм булып язгы чәчүгә кереште. Ике чәчү агрегаты безнең бүгенге секундда борчак чәчә, ике чәчү агрегаты арпа чәчә. Бер чәчү агрегаты безнең бүгенге секундда сидерат чәчүдә эшли. Сидерат чәчү безнең инде бу мөслим зонасында дип әйтик. Иртәгәләргә төгәлләнә, планга куелган гектарлар чәчелеп бетә. Туганьяк агрофирмасының агрегатлары дым каплатуны төгәлләде. Хуҗалыкның техник паркы да тулыланган. Техник культуралар чәчү өчен яңа чәчү комплексы, үзйөрешле агу сибу җайланмасы да алганнар. Татарстанда беренче булып агрофирмага 2 дәнә Полесье гибрид комбайннар да кайткан. Иртә кәрәлде инде быелны җире урыны белән җитешкән, җитешмәгән урыннары да бар. Басулары 3-нче сезонга кирип киттек. Агрофирма уңганнары 530 гектар мәйданда орпа, 262 гектарда горчица чәчүне төгәлләде. Бүгенге көндә механизаторлар язгы бодай, борчак һәм рапс чәчүгә кереште. Көннәр матур торганда агро чараларны тиз срокларда төгәлләргә ниятлиләр. Механизаторларның кызыксындыру чарасына килгәндә безнең инде каралган һәрбер механизаторларга индивидуальный эш төренә беренче урыннан башлап 3нче урынга хәтле группалап бүленгән кызыксындыру чаралары бар. Монда инде 50 меңнән башлап 30 меңгә хәтле өстәмә акча эшләрлек ниләре бар, мөмкинлекләре бирелгән. Агрофирмада барлык төр техниканың софта булуы, тәэсир итүче матдә орлык запасының да җитәрлек күләмдә туплануын күреп кайттык. Механизаторларны ашату да яхшы оештырылган. Кызыксындыру чаралары турында да онытмаганнар. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яз килү һәм бакча сезоны ачылу янгын чыгу куркынычын бермә-бер арттыра. Быелгы сезон кызганыч янгыннар белән башланып китте. Бу чорда теркәлгән янгыннарның күбесе коры үләнгә ут төртү белән бәйле. Камыл янып китсә, аны тиз генә сүндерәм димә. Тик чистарыннан төзекләнәм дип бу чорда авыллары белән янучылар да булды. Бүтін жерде құрылық, бір шырпы жетеміне yoqtan gına bütün yer basıp uyanı bitirgen mevcut. Kişi uşak yakmasın bana bunday vakitte birek. Bütün yerde kuru, bir şırpı jite bütün yerini yandırıp bitirgen. Рәхимсез ут ялкыннары гомер буе җыйган мал-мөлкәтне санаулы мизгел эчендә юкка чыгарырга сәләтле. 6 апрель көнне төнге 11ләр тирәсендә Яңа Сәфәр авылы территориясендә коры үләнгә ут капкан. 8 апрель көнне Тойгылда авылында гомер итүче бер гаиләгә дә фаҗига килде. 17 апрельдә 10 майга хәтле противопожарный режим керәчәк. Согласно постановлению правительства Республики Татарстан, шушы очракларда Мөслим район хәрдәшләргә әйтәсем килә шүпләрне яндырмаска. Бүгенгәчә ел башыннан 11 янгын очрагы теркәлде. Саксыз җиргә төшкән бер шырпы сүндерми ыргытылган тәмәке төпчеге зур фаҗигаләргә, кешеләр үлеменә китерергә мөмкин. Ихатадагы чүпне яхшылап җыеп, чүп капчыкларына тутырсаң, аны каты көн күреш калдыкларын җыю машиналары да алып китә югыйсә. Грин тиешмасы инде алып китә шүпләрне. Но безнең негабаритный грузлар бар. Негабаритный грузларга аларның инде контрактта прописан. Машинаны яллап, Ознакайга илтеп, Ознакайда үзенең пункт приемы бар. Шунда алып барсаң ярый инде. Коры үләнгә саксыз төшкән бер тәмәке төпчеге, бер шырпы зур фаҗигаләргә китерергә мөмкин. Кеше бу хакта уйлансын иде. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Көпчелек янгыннарның сәбәбе кеше урманнарда гына түгел, табигатьтә да ут белән сак эш итү сорала. 17 апрельдән 10 майга кадәр республикада махсус режим кертелә. Бу чорда коры үлән һәм чүп яндыру, табигатьтә ачык утта ризык әзерләү тыела. Аеруча көчле җилле көннәрдә чүп яндыру гына түгел, хәтта мунча да якмаска киңәш итәләр янгын күзәтчелеге бүлегеннән.
Муслим гимназиясында 8-нче тапкыр республика күләм Фуат Садриев укулары үтте. Конференцияга быел республикабызның төрле төбәкләреннән 45 фәнни тикшеренүче төрле проектлар кабул ителде. Чараның иң зур кунагы булып Татарстанның халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүлеге иясе Фуат ага Садриев үзе килгән иде. Конференциядан Гөлназ Җәлилова репортажы. Республика күләм Фуат Садриев укулары 2 елга бер тапкыр туган телгә, татар әдәбиятына гашык мәктәп укучыларын һәм укытучыларны үзенә туплый. Гимназия бизәкләре вокаль ансамбле аларны һәрвакыт матур чыгышлары белән каршы ала. Быелгы чараны район башлыгы Альберт Хуҗин ачып җибәрде. Фуат абый укулары ул бит аның турында гына түгел, ул язучының язмышы да түгелме? Ул гомумән тагын бер тапкыр менә монда җыелган кешеләргә, сезгә, балаларга, укучыларга аңлатырга нәрсә бирәсең ул китап уку? Киләчәктә бу укуларын туктатмаска иде. Менә хәзер тел мәсьәләсе бик җитди тора безнең. Телдән башка бер нинди фәнне үзләштереп булмый. Шуңа күрә татар телен үстерүгә дә бу бик зур йогынты ясаячак. Конференция эше 4 секцияда алып барылды. Мәгариф ветераннары Мөҗәһит Әхмәтҗанов, Лилия Садриева, Фуат ага үзе дә балаларның, мөгаллимнәрнең чыгышларын тыңлап бәя бирде. Әлмәт язучылар оешмасыннан да вәкилләр килгән иде. Безнең Әлмәт бүлеге бик горурлана. Фуат абый Садриевның үзе белән һәр даим аралашып яшәүебез белән без бик бәхетле һәм без килеп яңа яза башлаучы яшь буын язучыларының да Фуат абыйга бик рәхмәтләре бик зур. Мин инде бу укуларның берничәсендә катнашканым булды. Менә бу укулар кирәкме дигән сорау бар. Мин бик кирәк дим. Чөнки бу беренчедән безнең районның горурлыгы булган Фуат абыйны әле онытмавыбызны, аның әле иҗатының яшәвен, дәвамчанлыгын күрсәтә. Муслимлеләр белән бер рәттән конференция эшендә Аксубай, Актаныш, Спас, Минзәлә, Сарман, Тукай районнарыннан да катнашучылар килде. Педагог һәм остаз елны исәпкә алып, мөгаллимнәр 2 секцияда чыгыш ясады. Алар Фуат аганың һәм төбәк язучыларының әсәрләрен кулланып, дәрес һәм сыйныфтан тыш чаралар үткәрү, ватанпәрвәрлек тәрбияләү ысуллары буенча тәҗрибә уртаклашты. Моңа кадәр дә катнашканым бар иде. Быелгысында инде башлангыч сыйныфларда әдәби уку дәресләрендә патриотик тәрбия темасын алдым. Быел да инде җиңәргә өметләнәм. Мәктәп укучылары үзләренең фәнни тикшеренү эшләрен 2 секцияда тәкъдим итте. 9 укучы Фуат Садриев әсәрләрен төрле яклап тикшерсә, 14 укучы төбәк әдәбияты һәм сәнгатенә зур өлеш керткән язучы шагыйрьләр, галимнәр һәм сәнгать әһелләре иҗатын өйрәнгән. Мин бүген чарага Илсе абый турында эзләнү эшендә эшләп килдем. Ул безнең авылда бик атаклы шәхес. Мин аның турында бөтен дөньяга танытасым килә, чөнки ул безнең авылдан. Мин аның белән бик горурланам. Рәхмәт әтием әсәрен әзерләдем. Бу әсәр миңа бик ошады. Монда бер малай турында бара. Аны әтисе дөрес эшләмичә, аның аркасына шиш чыгарып, бик үкенә һәм ул аның үлгән көннәрендә әйтә: "Улым, гафу ит инде мине", ди. Чара ахырында җиңүчеләргә һәм лауреатларга Татарстан Республикасы Мәгариф һәм Фән министрлыгының дипломнары, барлык катнашучыларга да истәлекле бүләкләр тапшырылды. Туган телендә уйлый, фикерли белүче, иҗат итүче укучылар булганда әдәбиятыбызның киләчәге барына әле ышанып була. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. 8 апрель көнне ил күләмендә Тоталь диктант акциясе үтте. Тоталь диктант ирекле диктант формасындагы белем бирү акциясе. Гадәттә диктантның уникаль тексты танылган язучы әсәреннән алына. Мөслим районда бу чара 10 мәйданчыкта узды. Укытучылар һәм укучылар рус теленнән диктант язды. Диктант язучылар акцияга грамотлы булу модада девизы астында кушылды. Что дает тотальный диктант? Во-первых, наверное, проверка своих знаний, своей грамотности. И вообще в последнее время быть грамотным, это модно. И поэтому проверить, насколько ты грамотен, наверное, это очень важно. Тоталь диктант грамоталыкны үстерү максатыннан үткәрелә. Бүгенге көндә кешеләр арасында грамоталык бик аксый. Без инде мондай диктантлар үткәргәнгә шатланабыз гына. Һәм аны киңрәк планда бүтән кешеләр дә язсын дигән теләктә калабыз.
Мөслим гимназиясында татар диктантны быел 4-нче тапкыр яздылар. Бу көнне 13 укытучы һәм 18 укучы белемнәрен сынады. Район үзәгендәге 3 мәктәптә һәм Әмәкәй, Төйгелде, Яңавылсы, Күбәк, Татбүләр, Михайловка, Олы Чакмак мәктәпләрендә диктантны барлыгы 407 кеше укытучылар, әтияниләр язды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Күптән түгел Сабир Умытбаев исемендәге Дәүләт татар драма театры Роберт Шаймарданов истәлегенә багышланган театр конкурсы игълан итте. Әлеге конкурска Татар Шораны авылының төп гомуми белем бирү мәктәбендә эшләүче Өмет укучылар театры спектакль тәкъдим иткән. 24 һәм 25 апрель көннәрендә укучылар әлеге спектакль белән Минзәлә Дәүләт драма театрында чыгыш ясаячак. Роберт Шаймарданов истәлегенә багышланган театр конкурсына Татар Шораны Өмет коллективы Булат нигә яхшы укый әкият тамашасын видеога яздырып җибәргән. Укучылар Минзәлә Дәүләт драма театрында чыгыш ясарга чакыру алган. Бу фестивальгә без үзебезнең балалар белән оештырылган театр тамашабызны тәкъдим иттек. Галимҗан Гыйльмановның Булат нигә яхшы укый дигән әкият тамашасын. Без дуслар белән бу әкиятне куярга булдык. Мин төп герой булып, бу әкияттәге роль Булат, гел икегә укый торган тәртипсез малай булам. Мин Бүкей иясе Булатка математиканы укырга булышам. Ахырсында без чын дуслар булып чыгабыз. Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Роберт Шаймарданов тумышы белән Татар Шораны авылыннан булган. Шуңа күрә бу авылда театр рухы бар диләр. Минзәлә театрның әдәби бүлек мөдире Нурсибә Әдиева сүзе буенча, алар укучылар әзерләгән спектакль сыйфатында бер дә шикләнмәгән. Быелгы балалар мәктәп театрлары фестивале ул тестовый режимда булыр дип киңәштек инде театр дирекциясе шулай тәкъдим итте. Һәм бу фестивальдә безнең 5 район катнаша: Минзәлә, Мөслим, Актаныш, Тукай һәм Сарман районнары. Аларның бөтенесеннән дә заявкалар килде. Минзәлә театрының хезмәткәрләре ярдәм йөзеннән Өмет коллективы янына Татар Шораны авылына килеп, алар әзерләгән әкият тамашаны карадылар. Зур сәхнәдә чыгыш ясар алдыннан аларга төзәтүләр, киңәшләрен җиткерделәр. Рамиля Сәләмова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мәгариф өлкәсеннән тагын бер чара. Мөслим лицейында космонавтика көне уңаеннан истәлекле бәйрәм узды. Кунак итеп чакырылган район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хабибуллина, полковник Ринат Харрасов, мәгариф ветераны Альберт Иванов укучыларга җылы теләкләрен җиткерде. Лицейда безнең иҗат төркемендә булып кайтты. 2 һәм 6 сыйныф укучыларын тантаналы шартларда яшь армияче сафларына кабул итеп алдылар. Дәрәҗәле кунаклар, малайлар һәм кызларны туган илебезнең тугры гражданнары булырга өндәде. Без инде бүген космонавтлар көне уңаеннан үзебезнең 2 һәм 6 сыйныф укучыларын яшь армиячелар сафларына алабыз. Бу безнең мәктәптә быел шушындый бәйрәм тантанасы итеп беренче тапкыр үткәрелә. Патриотизм ил нәрсә? Үзенең туган ягын ярату, үзенең илне. Күреп торасыз бүгенге ситуациялар нинди. Бәләкәйдән балаларны тәрбияләргә кирәк, илне яратырга һәм аны илне сакларга. Шулай булса гына безнең киләчәк булыр. Яшь армияче хәрәкәте сафларына кергән балалар үзләре дә илебезнең лаеклы кешесе булырга, кешеләрне якларга, өлкәннәрне хөрмәт итәргә, сәламәт яшәү рәвеше алып барырга ант иттеләр. Biz бүгеннән юнармейсар бишенең белән гырланабыз. Бәйрәм төсен алган чара патриотик җырлар белән үрелеп барды. Яшь армияче балалар һәм яшьләр хәрби патриотик хәрәкәте республикада иң активлардан санала. Мондый хәрәкәт укучыларда туган илгә мәхәббәт, ватан пәрвәрлек хисләре тәрбияли. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада Мөслимгә Татарстан Республикасы мөфтиенең беренче урынбасары, Кол Шәриф мәчете имам хатибы Илфар хәзрәт Хәсәнов килде. Илфар хәзрәт Мөслим белән танышты, ифтарда катнашты. Эш сәфәре белән килгән Илфар хәзрәт Хәсәнов Җәмигъ мәчетендә имамнар белән очрашты. Җыелышта хәзрәт мөслимлеләр белән аралашты, Рамазан ае хакында вәгазь-насихәтләр сөйләде. Дин тотучылар кояш баткач тәфинник җимешләре һәм су белән авыз ачтылар, җәмәгать намазы укыдылар. Илфар хәзрәтнең сүзе буенча, изге Рамазан аеның 2нче яртысы бара. Шуңа күрә мөселманнар бу көннәрдә гыйбадәтләрне күбрәк кылырга тырышалар. Аллаһ Тәгалә менә шушы изге Рамазан шәриф айларында шушы җирләргә килеп,
ифтар, изге авыз ачу мәҗлесләрендә катнашырга насыйп итте. Бик матур, искиткеч район, нурлы район, чиста район. Аллаһ Таала Раббим шушы районнарга һәм гомумән ватаныбызга да истиқамат, тынычлык, иминлек бирсен я Рабби. Изге ойда бергәләшеп ифтарга җыелу матур гадәт. Бу кичәне дә дин кардәшләр җыелышып хәләл үзәктә узган ифтар мәҗлесендә дәвам итте. Әлеге чарага барлык имамнар, авыл мәчетләре активистлары, гомумән алганда 200-дән артык кеше килде. Ифтар мәҗлесләре безнең хәләл үзәктә ай буе дәвам итә. Якынча 200-250 кеше безнең шушы ифтар мәҗлесләрендә катнашалар. Шуларның арасында ир-атлар да, хатын-кызлар да һәм дә катнаша. Инде Аллаһның рәхмәте яусын уздыручыларга, үзләренең хәләл малларын сарыф итүчеләргә. Өлкән яшьтәге дин тотучылар күп, яшьләр дә хәзер намазга баса. Шуңа күрә монда очрашулар булып торсын иде диләр имамнар. Кылган дагаларыбыз, укыган намазларыбыз кабул булсын, дөньябызда иминлек булсын иде. Рамиля Салямова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рамиля Салямова сезнең белән сау булашам. Алда сезне иманыбызга кайтыйк тапшыруы көтә. Исән-имин булыгыз.